Республикада мәгариф тармагында барлыгы 7 программа гамәлгә ашырыла һәм бу елда да мәктәп ашханәләрен ремонтлау, җиһазлау буенча республика программасын үтәү дәвам итә. Әлеге программа нигезендә быел районыбызның Олышыңар, Явылыштау мәктәпләренең ашханәләре ремонтлана, аларга яңа җиһазлар куела. Август айы мәктәпләр өчен бик җаваплы вакыт. Һәр көне яңа уку елы башланырга да озак вакыт калмаганын искәртеп тора. Явылыштау урта мәктәбендә дә яңа уку елына әзерлек тулы куәтенә бара. Быел биредә февраль аенда ук азык-төлек блогында ремонт эшләре башланып киткән. Иң элек склад бүлмәләре заманча таләпләргә туры китереп эшләнгән. Бүгенге көндә исә яшелчә, ит ризыклары эшкәртелә торган бүлмәләргә җиһазлар урнаштырыла. Мәктәп ашханәсе 45 укучыга исәпләнеп, яңа өстәл, урындыклар да кайтарылган. 2022-2023 уку елында Явылыштау урта мәктәбе ашханәсенә капиталь ремонт кертелде. Печи блогнасына ремонтланды, яңа ишекләр куелды, идәннәргә плитка җәелде. Яңа җиһазлар да кайтарылды, электр плитәләре, электр мясорубкалар, электр бәрәңге ыстырткычлар, яңа суыткычлар, ашу өстәлләре һәм утыргычлар. Әлеге ремонт 3 миллион 820 мең сум тәшкил итте. Ремонтны ПМК 159 организация башкарды. Мәктәбез ашханәсе 45 укучыга исәпләнгән, укучыларыбыз көнгә 2 тапкыр кайнар ризык белән тукланалар. Укучыларның туклану өчен Россия Федерация бюджетыннан бер балага 55 сум, 50 тиен район бюджетыннан 15 сум бүлеп бирелә. Башлангыч сыйныф укучылары, шулай ук күп балалы яки мохтаҗ гаиләдәге балалар бушка тукланалар. Яңа уку елында укучыларыбыз яңартылган чиста ашханәдә тукланачаклар. Моның өчен дәүләт һәм район җитәкчеләренә зур рәхмәтебезне белдерәбез. Мәктәп ашханәләрен капиталь ремонтлау программасы азык-төлек блокларында ремонтлау эшләрен генә түгел, заманча җиһазлауны да күздә тота. Аш-су пешерүчеләр һәр яңа производство җиһазына сөенәләр. Ремонт әле бетмәгән, алар эшләргә уңайлырак булачагын, барсы да җайлы итеп эшләр өчен уйланылган икәнлеген билгеләп үтәләр. Яңа электр плитәләре, ит тарткычлар, һәр төр продукция өчен махсус суыткычлар, стеллажлар да хезмәтне заман таләпләренә туры китереп алып барырга мөмкинлек бирәчәк. Быел безнең Аллаһка шөкер мәктәптә столовойда ремонт үткәрелде. Быел без балаларны инде бик заманча җиһазландырылган ашханәдә ашатачакбыз. Менә өстәл урындыклар, яңа плитәләр кайтты. Ике бүлмә, яшелчә бүлмәсе җиһазландырылды. Яшелчәләр, җиләк җимешләр өчен, сөт продуктлары өчен яңа холодильниклар кайтты. Яңа уку елын быел 70-тан артык баланы ашатачакбыз. Алла бирсә инде менә балалар бакчасында йөрүче балаларга дагы шушында ук әзерләнелә инде ашау. Менә плитәләрне эшләтеп карадык инде. Әле мясорубкаларны, бәрәңге читырган машиналарны әле аларын эшләтеп карамадык. Җайлы булыр дип уйлыйбыз инде. Ашханәдә балалар бакчасына йөрүче сабыйлар өчен дә ашарга әзерләнә. Аларны тәмле ашлары белән Тәслима апалары Сабирҗанова сыйлый. Балалар бакчасына йөрүче нәниләр мәктәп укучылары өчен ашарга әзерләү өчен шартлар, ремонт алга барган саен тагын да яхшыра бара. ПМК 159 оешмасы эшчеләре Илдар Хәсәнов, Руслан Әскәров бу көннәрдә ашханәдә су тоташтыру, юынтык суларны чыгару торбаларын киләү белән мәшгульләр. 3 миллион сумнан артыкка төшәчәк ремонт эшләрен яңа уку елы башланганчы төгәлләү планлаштырыла. Әлеге программа нигезендә Олышыңар урта мәктәбенең дә ашханәсе ремонтлана һәм җиһазландырыла.